Сәлем достар, эфирда мен Мөнир Рахмаев һәм яшьлек тавышы хит парады резидентлары. Бүген мин сихерче, йылдыз санаучы образында. Җырчылар белән дә шул хакта сөйләшергә булдым. Алар сихергә ышанамы? Күктәге йылдыз нәмәләрне таныйлармы? Сорауларга җавап табылыр. Киттек. Ни кызганыч, яшьлек тавышы кагыйдәләре шундый. Тавышларыгыз җитмәү сәбәпле бер резидентыбыз белән саубулашабыз. Yaşlı turmuş gülümni qara bulut qopladı. Yakın dostum xıyanəti qoqdu turmuş qapqamına. Üz-üzümə ışanğanday dostum sina ışandım. Turmuşumunu nik jimerdin, turmuşumunu nik jimerdin. Берсе китә, икенчесе килә. Хит парадыбыз премьерасын каршы алабыз. Eyjalının marğaсын birinde kirip çay içip al. Rahmet abiyim, hazır kirem. Abi şeylerin bik tetemni. Ama da lakin abi babay bana bir kengar biri kesilsin karışın. Bir kızga aşık buldum bir. Bilmem indi көңілім тарта мен şuna. Әллә Казаннара гына барып кайтыммысың? Ey oğlum, Kazan'a barı vermesen, avıldağına, kurşudağına da mine diyen kızlar var be. Bir көрүдө гашык булдым, нишлетим йөрәгемне. Син мине аңламыйча үзләсең үзәгемне. Килмәдисең, үземә дисең, кагылма йөрәгемә. Мин башканы сөям дисең, улгына йөрәгемдә. Килмәдисең, үземә дисең, кагылма йөрәгемә. Мин башканы сөям дисең, улгына йөрәгемдә. Әмір бере алмыйм, бәгърем йөрәкәем тыңламый. Синең ниләр уйлаганны ул һичкә аңламый. Килмәдисең, үземә дисең, кагылма йөрәгемә. Мин башканы сөям дисең, ул гына йөрәгемдә. Килмәдисең, үземә дисең, кагылма йөрәгемә. Мин башканы сөям дисең, ул гына йөрәгемдә. Аптырашта калдым инде ике ут арасында. Килмә йөрмә дигән сайын сөюм артагына. Килмә дисең, үземә дисең, кагылма йөрәгемә. Мин башканы сөям дисең, ул гына йөрәгемдә. Килмә дисең, үземә дисең, кагылма йөрәгемә. Мин башканы сөям дисең, ул гына йөрәгемдә. Bir көрүдө гашык булдым, нишлетим йөрәгемне. Син мине аңламыйча үзләсең үзәгемне. Килмә дисең, үземә дисең, кагылма йөрәгемә. Мин башканы сөям дисең, ул гына йөрәгемдә. Килмә дисең, үземә дисең, кагылма йөрәгемә. Мин башканы сөям дисең, ул гына йөрәгемдә. Килмә дисең, үземә дисең, кагылма йөрәгемә. Мин башканы сөям дисең, ул гына йөрәгемдә. Килмә дисең, үземә дисең, кагылма йөрәгемә. Мин башканы сөям дисең, ул гына йөрәгемдә. Oğlum uyan, dünya bu.
Әгәр бергә булсак, дип моңланучы Гөлназ Шакирова фикеренчә, сихерчеләр белән эш итмәскә кирәк. Худайдан биргән сәләтле кешеләр бар билгеле, ләкин аларны айырып булмый бит, ди ул. Сакчыл Гөлназ өчен 1320 номерына 085 кодын юллагыз. Күрер күзгә яшь булсам да, ялгыз вакытлар үтте. Яшьлек бит ул ялгыз вакыт, парлап яшәр чак җитте. Авыр чакта сине уйлыйм, син алай итмәс идең, итмәс идең. Әгәр бергә булган булсак, авыр сүз әйтмәс идем, әйтмәс идем. Сагындырдык, ялындырдык, бер-беребезне ул чакта. Яшьлекне уйлап юанам, мин бәхетле ул яктан. Авыр чакта сине уйлыйм, син алай итмәс идең, итмәс идең. Әгәр бергә булган булсак, авыр сүз әйтмәс идем, әйтмәс идем. Яшьлегемдә югалганнар, сагыну булып кайта. Яшьлегемдә сөйгән ярым, айларда калдым кайда. Авыр чакта сине уйлыйм, син алай итмәс идең, итмәс идең. Әгәр бергә булган булсак, авыр сүз әйтмәс идем, әйтмәс идем. Авыр чакта сине уйлыйм, син алай итмәс идең, итмәс идең. Әгәр бергә булган булсак, авыр сүз әйтмәс идем, авыр сүз әйтмәс идем, әйтмәс идем. 091 коды астында Динара Юсупова һәм Руслан Тимерлановлар. Руслан сихерләргә дә, ырынмарга да ышанмый. Менә күз тиюгә ышанам. Үзем дә тоярга туры килде дип сөйләде җырчы. Руслан, үзеңне саклап йөр. Кименең сул ягын ки. Следующий. Собак-то. Нормально? Сидят. Ты победишь. Ich Summershits. Oh my. Беренче тапкыр күреп, гашык булдым мин сиңа, йөрәгем яна. Хыялың синең кемдә?
Кемдә синең уйларың, әйт инде миңа. Юкка дустым тырышма, уйларында әле сөю мөхәббәт түгел. Теләгән алтын алма, әгәр булса кулымда, бәлки күз күрер. Алма, алма, бакчамда үскән алма. Бүләк итәм мин сиңа кызыл алма. Алмыйм, алмыйм, кирәкми кызыл алма. Кирәкми айфонлы алтын алма. Алма, алма, бакчамда үскән алма. Бүләк итәм мин сиңа кызыл алма. Алмыйм, алмыйм, кирәкми кызыл алма. Кирәкми айфонлы алтын алма. Вәдә бирәм мин сиңа, алып бирергә йолдыз зәңгәр күкләрдән. Әгәр теләгең булса, бүләк итермен сиңа көмеш якты ай. Уздырма вакытыңны, хәзер инде буш сүзләргә бүтән ышанмыйм. Исбатла сүзләреңне, йөрәгем теләкләрен тормышка ашыр. Алма, алма, бакчамда үскән алма. Бүләк итәм мин сиңа кызыл алма. Алмыйм, алмыйм, кирәкми кызыл алма. Кирәкми айфонлы алтын алма. Алма, алма, бакчамда үскән алма. Бүләк итәм мин сиңа кызыл алма. Алмыйм, алмыйм, кирәкми кызыл алма. Кирәкми айфонлы алтын алма. Алма, алма, кызыл алма. Алма, алма, бакчамда үскән алма. Бүләк итәм мин сиңа кызыл алма. Ай canım ay sen nasıl buldun beni? Yokum yok түгел, kanatlar күмел, шаша тебе йөрәк, сине көтә. Алма, алма, бакчамда үскән алма. Бүләк итәм мин сиңа кызыл алма. Come on. Алмыйм, алмыйм, кирәкми кызыл алма. Кызыл алма. Кирәкми айфонлы алтын алма. Алма. Марси Рулинга бер сикерче икенче атнага яшьлек тавышында беренче урынны яулаячаксың дигән. Дөрес әйтәм икән, тикшереп карыйк. Әлеге Фараз чынга ашсын өчен 1320 номерына Марсның кодын юллагыз. Кем булган соң ул шул кадәр? Туй була. Ничек? Беренче очрагынга тотам да кияүгә чыга. Ике йөрәк бүген бергә тибә башлый торган көн. Тормышны дәвам иттереп, яшь гаиләдә туган көн. Туй, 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 бүген бездә туй, гөрләп тора кызыл туй. Акыллы кияү егетле, уңган шибәр кызлы туй. Туй, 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 бүген бездә туй, гөрләп тора кызыл туй. Акыллы кияү егетле, уңган шибәр кызлы туй. Кыда булды шите кешеләр, кемдер булды кыдагый. Әйдә шампан күтәрик дип, берсен кыдалый.
şiber kızılı tuy. Tuy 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 bugün bizde tuy. Gürlep tura kızıl tuy. Akıllı kiyav yigitli. Ulan şiber kızılı tuy. Kileşeke behitlep Kıda yüzü baştağa Yaşlar için yalatırmış Kızıl tuydan başlanar Tuy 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 bugün bizde tuy Gürlep tura kızıl tuy Akıllı kiyav yigitli Uman şiber kızılı tuy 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 bugün bizde tuy Gürlep tura kızıl tuy Akıllı kiyav yigitli Uman şiber kızılı tuy. Birgina so'rayman. Sening isming nechiksan? Oliver, Mening Mars. Mars, ya rolim. Cho'si, tezgina ipiga borib keldim. Akıllı kiyav yigitli Uman şiber kızılı tuy. Gülnaz Zakirova o'z kuchine ham ixtiyorona ishona. Qolgani kuchsiz kuchlarning fantaziyasigina. Dijirchi. Tirish maqsadchan Gülnaz uchun 1320 nomerda 089 kodini yo'llaysiz. Almaştırmam irken birini bile Жылы қарашыңның яқтысы Тик сені генә янған йөрәгемдә Сөнмәс кояш булып балкыйсың Иркәм сине назлы қарашыңнан Гөлләр шәшәк ата Alıştıra olmaz qarашыңны Sandığı aşılı alsu tağnarda Yanıgan yüreğime dava bulmaz Şişmelerde düşken sularda Güller şəşək, ata şigiller
başqa dünyanın bir yeme yok zaman irgəmisindən nazlı qarашыңına güller şəşə ataş güller elle şuna mikən alar miğa gül şəşəklərindən süykəməli irgəmisindən nazlı qarашыңına güller şəşək ataş güller elle şuna mikən alar miğa gül şəşəklərindən süykəməli elle şuna mikən alar miğa gül şəşəklərindən süykəməli İlnur Musin sihirgə ышана. Kişini gipnozga kiritib, машинасына kadar uğurlap kitələr bidip şoqqa taşışı. Kökdə jidigan yıldızını күрәсегез келсә, Ilnurga әйтегез. Ул аны күрсәтә ала икән. Әлеге үзен тыңлый. Başımdağı fəriştə Minə bir gündəşdi Zanya yürmədi Ütkərmə vaxtını boşqa Əyləndirmə qışqa Ömür qısqa bir Bulğan bar köşümnü jıyıb Yat buylarını tıyıb Balğamı tılam Matur bəxtli durmuşqa Tugel salqın qışqa Yazğa yol alam Qışlar birdə uçmaz idi Jirdə yürür idi Qurqsa biyekdən Bular birer ələ deyib Bir joy çıgar deyip Köp vakit ötken Eytme kulundan kilmez deyip Hayalım sünmez bir de yaşayım ümitte Olda vak yolu jitəsizəm Mine şanam bilem Sağışlar ötən Eytme kulundan kilmez deyip Hayalım sünmez bir de yaşayım ümitte Olda vak yolu jitəsizəm Mine şanam bilem Sağışlar ötən Türlü sınav birdi Üzgelendim küydüm Mutlarga kirdim Kullarını kısıp yudurıp Kay yaşimini yukka Dip sırav birdim Bulgan var köşümne jıyıp Yat uylarına tıyıp Balğa mıtılam
тормышка, түгел салкын кышка, язга юл алам. Hıyalım sönməsin bir de yaşayım ümitdən. Balda vakt yolu jitəsizəm, min ışanam biləm, sağışılar ötəm. Bulğan var köşümdə jıyıb, yaplılarına tayıb, balğamı tılam. Matur bəxtli turmuşqa, түгел салқын қышқа, язға юл алам. Матур бәхетлі тұрмышқа, түгел салқын қышқа, язға юл алам. Elnar Gılmanşın ırımlarga, yıldız nəmələrgə ışanmay. Kiçkinədən yıldız nəmələrini kişilər gənə uylap çıgarga digənini işitkənim var. Şuna oqıb da tırmayım deyip sirədi Elnar. Yaşı nuru günlərimnin yaktısı, minnim şuşu süzülərime karşı kiler qayısısı. Sen biləsin minde biləm, kırmış yemedim yarıda, tügülü bitul baylı akşa, tügülü bitul manzarada. Sen biləsin minde biləm, kırmış yemedim yarıda, tügülü bitul baylı akşa, tügülü bitul manzarada. Yemi bir-birini süyüp anlap yaşauda, Eyttir sizni eytmey kalıp Girek şakta dəşimauda. Sen biləsin minde biləm, Kırmış yemedim yarıda, Tügülü bitul baylı akşa, Tügülü bitul manzarada. Sen biləsin minde biləm, Kırmış yemedim yarıda, Tügülü bitul baylı akşa, Tügülü bitul manzarada. Yemi bir-birini hürmet ite bilüde, Şen işkili sözler aytıp tügülü bitul külüde. Sen biləsin minde biləm, Kırmış yemedim yarıda, Tügülü bitul baylı akşa, Tügülü bitul manzarada. Sen biləsin minde biləm, Kırmış yemedim yarıda, Tügülü bitul baylı akşa, Tügülü bitul manzarada. Sen biləsin minde biləm, Kırmış yemedim yarıda, Tügülü bitul baylı akşa, Tügülü bitul manzarada. Sen biləsin minde biləm, Kırmış yemedim yarıda, Tügülü bitul
Илнур Софиуллин күктә Орион. Кеше һәм зур чүмеч йолдызлыкларын күрсәтә ала. Ләкин аларның кешегә йогынты ясавына ышанмый. Сихер дә юк, дип белдерде җырчы. Илнур башкарында туганнарым җыры өчен 1320 номерына 088 кодын юллагыз дуслар. 3нче урынны яулаган җырчыны каршы алыгыз. Шатланып яшим һәр килгән көнегә, дөньяларым димен түгәрә. Сез туганнар, дуслар булганда, вакыт үтә сизелми тизрәк. Бер кайчанны да килгән яңгырлары үтә, ут яшеннәр яшенәсә дә, таянырдай бар якыннарым, язмышларым ни күрсәтсә дә, бер кайчанныдан çiçekler atır balınıda, başımı iğmen ağırlıkta, sikelteli durmuş yolunda, bir kayışanıda
Дуслар, исегезгә төшерәм. Яраткан җырчыларыгыз өчен 1320 номерына тавыш сүзе белән башлап, SMS-лар җибәрегез яки TMTV-ның рәсми сайты аша тавышлар юллап була. Киләсе җырны тыңлыйк һәм тавышлар юллыйк. Бүгенге хит парадыбызның көмеш медале киләсе резидентыбызга китә, әйе. Көтмәгәндә ташкыны булып агылыр идем. Иң яшәрен кылларыңа кагылыр идем. Шулай тәүге сөюеңне яңартыр идем. Мин үземдә сине эзләп яратыр идем. Шулай тәүге сөюеңне яңартыр идем. Мин үземдә сине эзләп яратыр идем. Таң җиле булып иркәләп уятыр идем. Күз алдыңнан бер дә китми уйлатыр идем. Төннәреңдә сагындырып елатыр идем. Җаныңны җырларым белән юатыр идем. Төннәреңдә сагындырып елатыр идем. Җаныңны җырларым белән юатыр идем. Бер күрер өчен юлыма чыгарыр идем. Гел җитди булган уяңнан тугарыр идем. Шулай тәүге сөюеңне яңартыр идем. Мин үземдә сине эзләп яратыр идем. Шулай тәүге сөюеңне яңартыр идем. Мин үземдә сине эзләп яратыр идем. Мин үземдә сине эзләп яратыр идем. Инсаф Гайнуллин сикерчеләргә, ырымнарга ышанмый. Чөнки бу хәрәм, ди ул. Тугрылык җыры белән хит парадыбызда катнашучы Инсаф өчен 1320 номерына 092 кодын юллагыз. Әйе. Беренче урын абсолют лидер. Алкышлар белән каршы алыйк.
Dünya bizni yüdete, birişmeske öyrete, naqıtırırğa, kilgen davullarığa. Sığılmazqa sınavlarda, qaygılarda, sırhavlarda, Үзіңе hər вақыт туғыры қалырға. Туғырылық, ол сенің туғы yolың, Достарыңның нық қолы, ғаиләңнің иминілігі, бақытлы болу мүмкінлігі. Туғырылық, әдейін рахмәті, кішілердің зор хөрмәті, бұл құдіреті Аллахының, ризалығын алу анын. Ике аққыш езі күлді, ұшағанlar алар бізге, туғыры ихлас, мәхәббәт құшларда. Ана баласын ярата, қарашы білән жылыта, шәшәк-шәшәккә үрілгәндәй қырларда. Туғырылық, бұл сенің туғы yolың, Достарыңның нық қолы, ғаиләңнің иминілігі, бақытлы болу мүмкінлігі. Күңелің шиста булсын, иман нуры белән тулсын, йөрәгең көйләнсен яхшыга. Тугры бул үзеңә, вәгъдә иткән сүзеңә, гаиләңә, дусларыңа һәм Аллага. Тугрылык, сенің туғы yolың, Достарыңның нық қолы, ғаиләңнің иминлігі, бақытлы болу мүмкінлігі. Туғырылық, әдейәнің рахмәті, кішілердің зор хөрмәті, бұл құдіреті Аллахының, ризалығын алу анын. Туғырылық, ол сенің туғы yolың, туғырылық, ол сенің туғы yolың, ол сенің туғы yolың. Unutmağız, Ғәділ хит парадыбызның жеңушілері сіздің қолда. Келесі тапшыруда кім бірінші болыр, кім кетуін сіз генә хәл итәсез. Алдағы очрашуларны сағынып көтүче мин, Мөнир Рахмаев сіздің белән сау булашам. Пока-пока.
Алып баручыларның кызыклы образы өчен supercostume.ru кибетенә рәхмәтебезне белдерәбез. Supercostume.ru'да карнавал костюмнарының, аксессуарларының киң ассортименты. Белешмәләр өчен телефон 226 40 90. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Makeup Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Makeup Ателье.